Ото құралын тіркәп, үйінде сақлаушы қазанлыларның ишеген бүгін Росгвардия хезмәткәрләре шақыды. Алар ең бірінші болып Александр Шашков фатирына келе. 25 елдық тәжірибелі аушы үйінде 2 құрал сақлай. Әлігі құралның барысы да сейфта сақланырға тиеш. Бүгін тикшіру барышында ғананы сейфтан алырға туры келді. Енді қойда яшырынған, қойда сақланамыны бір гіне де шиткіші білерге тиеш түгіл. Я храню в укромном месте. Сейф ачкычын кеше белми торган урында саклыйм. Аның кайда яшерелгәнен балалар да, оныклар да белми. Александр Шашко барлык кагыйдәләрне үти булып чыкты. Хәзер Татарстанда 45 мең кешедә ату коралы бар. Аларга 5 елга бер тапкыр рөхсәт бирелә, саклау вакыты чыгуга лицензия алырга кирәк. Кимендә бер тапкыр барып үзебез аларның торган җирләрендә барып тикшерәбез. Кайда саклана ул, нинди шартларда? Ратмир Абдиев коралны полиция бүлегенә үзе алып килә, файдаланмагач тузан җыеп яткырмыйм ди. Комиссионку его тоже не приняли. Ломбардка тапшырмакчы идем, анда алмадылар. Шуңа утилизацияга тапшырырга булдым. Ышанычлаучыларда утлы корал куркыныч тудырмаса, закон бозучылар кулына эләгүе ихтимал. Гыйнварда гына Ички эшләр министры Артем Хохорин бу өлкәдә контрольны күчәйтергә чакырган иде. Группировок оно есть при каждом. Җинаятьчел төркемнәрдә андый корал бар һәм тоткырлаганда ул килеп чыгып тора. Бираздан әйләнештән алсалар да республикага законсыз корал кирүдән тукталмый. Коралның законсыз әйләнешен ачыкларга Росгвардияның контроль рөхсәт хезмәте дә ярдәм итә. Алар бу эш белән ярты гасырдан артык шөгыльләнә. Бүлекчә ишканга иртәгә 51 ел. Шуңа да биредә көч куючылар күркәм бәйрәм, күңелсезлекләрсез узар дип ышана. Руслан Судинов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.